Кашкан яланга саккам Ял терге рахат. ярата турган ошол немелерди табып алырга самолет деп арттарына ошо бактырып өргөн. Эстен бараң, түкөрәң бомбардировщик типа. Бир немеңди алаһың да онда бараһың. Аның икенче варианты ла була турган, лазер менен кыркат турган. Шул немеңди түнү буй ызалатаһың да. Күнү бою укланым, түнү бою укламаным. Кимдир аңланы инде. Арып кире үйгө кайта. Теге бигерәк тә моторына келип сайындан да. Теге тик булып китәләр. Ар хикрәндә беребетен. Кызык вакыт үткәрдек. Онда исәлерәк, романтик рухлы, шалкымлы, бул дөнья менән бик дуст булмагандар карап хыялланалар инде. Хәзер ул Истеп курбардым. Быйыл бараймы. Бул исем ергә төште һәм шулай ук шалкымлы кешеләрде берләштерә. Унда миңа охшай, әлбиттә. Унда кеше күп була. Төрле яктан киләләр. Йылына бердән-бер булган иң яхшы хатирәләр калдырусы. Элек бары тик күк исемнәренең тезелеп киткән күп итеп бер хатата һәм күккә караганда. Ул йондызлар инде, ул йондызлар, күктәге йондызлар. Күп йондызлар. Ялта мен ул yerдә. Был булганда күп кешеләр елалар һәм күп кешеләр бер-бере белән дустар, бер-бере белән татулар. Bundan 3 yıl alda onu беренче тапкыр яңа форматта күрдем. Анда бер тапкыр гына булганым бар, бигрәк кызык. Улар бер-берен хаганалар һәм ана шунда күрешәләр. Ала бирһә, 4нче тапкыр үткәреләсәк һәм әлбиттә мин онда барасакмын. Онда бик күңелле кызлар егетләр белән таныша, егетләр кызлар белән таныша. Дуслар белән таныштым. Мин егетләр белән танышам. Һәм төрлеләр кемәләр ярлай, кемәләр бей, кемәләр бердән эшләмәй. Ошо неме? Кызык кешеләр, күңелле кешеләр. Был тормыштан кызыган, мал артынан, акса артынан куудан арыган, эштән ялккан кешеләр бында килеп, үзләре тулыһынча тугарылып, үзләренең тәүтырыш хәленә кайтып, үзләренең кеше икән, яшь икән, итән төшереп, куанып, шатланып кайтып китәләр.